Zahir Burhan 1968 жыл 10-нчы айдан үрүмчидә бер сәнгатькар айрылса дөньяга келген. У иҗадият сепиге кадам койгандан татып та хәзергечә 100дән артык чоң типтеге усулның музейкесен, шундыйлар 300 пачадан артык нақша әсәре, чоң типтеге усуллык драма операларының музейкалары һәм дә скрипка сонаталарын иҗат кылды. Шуныңдан бергә яна нургынлыгын шиер ва илми мақалаларны язып, бүгенге дәвр уйгыр сәнгатегә аҗайып зур тәсир күрсәтте. Оның нұрғылыған әсәрлері мәмлекет ішчені бә қалқыра сәхінләді орынланып, ентайын күшілік іждімайы тәсір пайда қылды.